Моңаршы югалганнар да, минемчә Майкл килешү төзегән. Майкл сезне алып барган лагерьда, анда алар тузак әзерләр. Мин анда сиздермичә тизрәк барып җитәм. Ничек? Без көймәдә барып тикшерербез. Бу юлы алар безнең килүебезне беләчәк. Сәлам, Джек. Мин Джулиет. Минем дусларым кайда? Дусларым кайда икәнен әйт. Бу синең эшеңме? Сун. Балеринаны син ваттыңмы? Алайса кем? Җыештыручы. Бу җыештыручы дисәң, миңа аны эштән куасы булачак. Син аңлыйсыңмы? Сун. Аны кем ватты? Җыештыручы ватты. Яхшы. Сун, ишекне ач. Мин тәртиптә. Иртәнге күңел булган ул. Джин, көт. 우리 가야 돼. 지금 당장 사이드한테 얘기해. Ирем yüzüp китәргә вакыт ди. 그들은 오지 않을 거야. Ул Джек һәм дусларыбыз килмәс дип уйлый. Без инде бер көн көтәбез. Алар килергә тиеш иде. Джек без монда икәнен белә. Ул безгә өметләнә. Бәлки ул төтенне күрмидер. Әгәр ул төньякта булса, таулар өчен ул бер нәрсә дә күрми. Безгә яр буйлап алга барып, тауларны урап тагын бер сигнал учагын кабызырга кирәк. 해변 쪽으로 돌려서 다시 한번 신호를 보내줘요. Юк. Мин Джекка ут кабызам дидем. Мин аны ташламам. Сәйид әйтте, без бер кая да китмибез. Сәйид ирең түгел. Ирем аныңша эшләргә кирәк дип саный. Чөнки ул гына җилкәндә йөзә белә. Ләкин ул ялгыша. Мин сиңа көймә белән булышырмын. Сиңа җиңелрәкме? Мин үзем аш әзерләдем. Сиңа ошамаса, мин аңлармын.